Дуслар, ничек уйлыйсыз? Нәрсәне күк йөзенең бизәге дип атарга була? Мөгаен, болытларныдыр. Әйе, сүз безнең турында. Балалар, сез болытлар бик кечкенә су кисәкчекләреннән торганын белә идегезме? Ә күк йөзендәге болытлар күп төргә бүленеп, һәр берсенә төрле атамалар бирелү сезгә билгеле идеме? Юк, ләкин безнең бик тә беләсебез килә. Шулай бит, дуслар? Сөйләшү, болыткай! Ярый. Иң киң таралган 3 төр белән сезне таныштырам. Каурый сыман болытлар, аяз көннәрдә бик биектә йөзгән кош каурыйларын хәтерләтүче болытлар шулай атала. Күк йөзендә ап-ак мамык кисәкләре йөзеп йөрим әллә? Юк, булар өем болытлар. Жылы һәм салкын һава очрашканда барлыкка килеп, бик түбән йөзүче сорырак болытларны күрсәгез, белегез, бу катламлы болытлар. Шәп, рәхмәт, болыткай! Ерактан сез бик кечкенә булып күренәсез. Ә чынлыкта болыт шама белән миллион тонна авырлыкта һәм берничә километр киңлектә булырга мөмкин икән. Шул болытның өстенә басып сәяхәт иткәндәй хыялланыйк та, киләсе чыгарылышка кадәр сау буллашыйк, дуслар!